Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Юбилей сезоны. Түбәнкамада Владимир Винников истәлегенә багышланган футбол турниры ачылды. 6 җәмәгать урынының берсен сойларга, иҗтимагый киңлекләр өчен бөтен Россия онлайн тавыш бирү башланды. Түбәнкаманың 60 еллыгына трамвай системасы сизелерлек үзгәрәчәк. Радмир Биляев эш сәфәре белән Минск заводында булды. Күмәк эш. Кәефе яхшы, шәһәр бик тә матур, яхшы булсын. Красный Ключ бистәсендәге мәчеттән алып Кояшлы Алан паркына кадәрге территорияны тәртипкә китерделәр. Машина йөртүчеләр өчен мәгълүмат: Түбәнкамада җиңү көненә әзерлек һәм бәйрәм парадын уздыру белән бәйле рәвештә хәрәкәт шикләнәчәк. Түбәнкамада Владимир Винников истәлегенә багышланган футбол турниры ачылды. Быел аның юбилей сезоны 20 ел. Ярыш Россиянең төрле почмакларыннан һәм Беларусь Республикасыннан 8 команданы берләштерде. Катнашучыларны Түбәнкама мэры Радмир Биляев, Казан мэры Илсур Метшин һәм Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин сәламләде. Тантанада Владимир Винниковның улы Константин да булды. Толырак алдагы материалда. Футбол кырында иң көчле командалар спортчыларны алкышлап сәламлиләр. Күренекле шәхес истәлегенә багышланган турнирда катнашу алар өчен зур дәрәҗә. Владимир Винников озак еллар Түбәнкама администрациясе аппараты җитәкчесе булып эшләгән, спорт үсешенә зур өлеш керткән. Аның тырышлыгы белән шәһәрдә беренче ясалма кыр төзелгән. Спортчыларны Түбәнкама мэры Радмир Биляев, Казан мэры Илсур Метшин һәм Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин сәламләде. Тантанада Владимир Винниковның улы Константин да булды. Ул турнирны оештыруда ярдәм итүчеләргә рәхмәт белдерде һәм катнашучыларга спортта да, тормышта да уңышлар теләде. Я бы хотел выразить слова благодарности. Илсур Раисович, сезгә чын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Сезнең ярдәмегез белән 2006 елда турнирны башлап җибәрдек. Бүген без аның 20 еллык юбилей турнирын ачабыз. Барлык катнашучыларга һәм ярдәм иткән һәркемгә зур рәхмәт дип белдерде Константин Винников. Елдан-ел ярышның географиясы киңәя, дәрәҗәсе күтәрелә. Быел кубок өчен Россиянең төрле почмакларыннан һәм Беларусь Республикасыннан 8 команда көч сынашачак. Бәйге 4 көн дәвам итәчәк. Альбина Вәлиева, Анжелика Степанова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбәнкамада трамвай паркы яңартыла башлады. Радмир Биляев эш сәфәре белән Минск заводында булды. Анда сынау рәвешендә беренче вагонны модернизацияләгәннәр. Ул тиздән линияга чыгачак. Предприятиедә килешү төзү детальләре һәм хезмәттәшлек нечкәлекләре турында фикер алыштылар. Беренче вагоннар өчен яңа кузовлар кайтырга планлаштыралар. Аларны ремонтлаган арбаларга беркетәчәкләр. Эшләрнең бер өлешен урында шәһәр электр транспорт предприятиесендә башкарачаклар. Узелларны һәм агрегатларны торгызачаклар. Яңартылган беренче вагон инде әзер. Тагын 20 вагонны модернизацияләү. Мондый алым яңаларын сатып алуга караганда арзанрак һәм тизрәк. Түбәнкаманың 60 еллыгына трамвай системасы сизелерлек үзгәрсен өчен финанс мәсьәләсе республика җитәкчелеге белән хәл ителә. 2027 елда төзекләндереләчәк иҗтимагый киңлекләр өчен бөтен Россия онлайн тавыш бирү башланды. Түбәнкамаларга 6 территорияның берсен сойларга тәкъдим итәләр. Сөембикә паркы 17 һәм 18, шулай ук 28 микрорайоннар арасындагы җәүләр променадлары, беренчеләр хәрәкәте, 49 микрорайондагы, шулай ук яшьлек урамындагы мәктәп скверлары. Тавыш бирү яшәү өчен инфраструктура илкүләм проектына кергән уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру федераль проекты кысаларында уза. Ул 12 июньгә кадәр дәвам итәчәк.
Түбән Камада 5 майдан 8 майга кадәр җиңү көне парадының генераль репетициялары уза. Әлеге уңайдан көндүзге 1дән 6 яртыга кадәр спорт урамыннан октябрьнең 50 еллыгы урамына кадәр җеп ягы һәм спорт урамы киселеше октябрьнең 50 еллыгына хәтле так ягы юл ябык булачак. Бу хакта шәһәр администрациясе хәбәр итә. 9 майда 8 яртыдан көндүзге 1гә кадәр парад һәм митинг үткәрү өчен шул ук юллар ябыла. Түбән Кама мэры җиңү көнендә салют үткәрү карары турында хәбәр итте. Радмир Биләев искәртеп үткәнчә, Түбән Камалардан мөрәҗәгатьләр күп булган. Шул ук вакытта шәһәр мэры халыкның иминлеге өстенлекле бурыч булуын искә алып, салютны оештыруның соңгы карары бәйрәм көнендәге оператив хәлгә бәйле булачагын ассызыклады. Түбән Камаларга бу хакта өстәмә рәвештә хәбәр ителәчәк. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтерендәге Татарлайф аккаунтында да карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Шәһәргә булган мәхәббәтне сүз белән генә түгел, гамәл белән күрсәттеләр. Түбән Камада Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин тәкъдиме буенча санитар экологик өмә узды. Күмәк эштә югары һәм урта һөнәри белем бирү йортлары студентлары, урман хуҗалыгы хезмәткәрләре, коммуналчылар катнашты. Барлыгы 500дән артык кеше. Алар Красный Ключ бистәсендәге мәчеттән алып, Кояшлы Алан паркына кадәр территорияны тәртипкә китерделәр. Эш барышын хәбәрчебез күзәтеп кайтты. Эшне саклану чараларынан башлыйлар. Башта өмәдә катнашучыларның киемнәренә талпаннарга каршы дару сиптерәләр, аннары һәркем кулына тырма һәм себерке ала. Фәридә Гәрәева медицина көллияте студенты, санитар экологик акциядә ел саен катнаша. Шәһәрне чиста тоту һәрберебезнең бурычы ди ул. Кәефе яхшы, шәһәр бик тә матур, яхшы булсын. Берәүләр кырган агач ботакларын кисә, икенчеләре юлларны себерә, өченчеләре чүп-чарны махсус техникага тии. Күмәк эштә 500дан артык Түбән Камлы катнаша. Булар югары һәм урта һөнәри белем бирү йортлары студентлары, урманчылар, коммуналь хезмәткәрләр. Һәрберсен шәһәргә мәхәббәт берләштерә. Кырган ботакларын кисәбез, кырган куакларын кисәбез, менә склад итәбез, мусорларны алабыз. Кипкән яфракларны җыябыз, чтобы ут күз чыкмасын өчен, ут төшмәсен өчен. Өмәчләр биеп җырлап эшләде. Берничә сәгать эчендә Красный Ключ бистәсендәге мәчеттән алып, Кояшлы Алан паркына кадәрге территория тулысынча тәртипкә китерелде. Мондый акция елга 2 мәртәбә яз һәм көз айларында үткәрелә. Аны башлап җибәрүче Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин. Альбина Вәлиева, НТР яңалыклары. Алда безне 3 көн ял көтә. Май бәйрәмнәрендә Түбән Кама балалар поликлиникалары махсус график буенча эшли. Берсе өчесе икенче поликлиникада фильтр кабинетында кабул итәләр. Вакыты иртәнге 8дән көндезге 3кә кадәр. Икесе 3 поликлиникада эшли. Төшкә кадәр өйгә табиб чакыртырга мөмкин. Телефон номерлары экранда күрсәтелгән. Ягышлы авыру симптомнары булган очракта ял һәм бәйрәм көннәрендә Менделеев урамындагы 46 йорт адресы буенча урнашкан инфекция корпусының кабул итү бүлегенә килергә кирәк. 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме җомга көненә туры килә. Бу көн рәсми рәвештә ял көне булачак. Аның артыннан шимбә һәм якшәмбе, икесе һәм өчесе шулай ук ял. Дүшәмбе очрашканга кадәр. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт, хәерле кичләр сезгә.